TV. Дуслар, инде бер атнадан диярлек ямьле кышкы айларга аяк басачакбыз, ләкин кар әле һаман күргән юк. Менә шул карны безгә алып кайт дип без тиздән бу көннәрдә Себер якларына җибәрәчәкбез бу җырчыны, шуңа күрә аны алдан үзебезгә чакырдык. Каршы алыгыз, популяр җырчыбыз Ризат Рамазанов үзе генә бүген. Зинерасыз, менә шулай. Ризат, сәлам. Сәлам, Рәхим сәлам. ит. О, сәлам, сәлам. Сәлам, Булат. Ценникларын да язып куйган. Беренче смена. Ә, ценнигын алып аттың Әй, әй. Карай, соңгы вакытта тортлар китерәләр әле безгә. Мин, беләсеңме, озак Рәхмәт. уйладым. Без гастрольдән генә кайттык та, Зинер белән йоклар алдыннан әйтәм, TMTV Татмсусов каналына тәмле көрәшкә чакырдылар. Булатка нәрсә алып килим икән дим. Ләйсән белән дә сөйләшкән бар иде, Булат ди бик каты ди, ярата ди, торт ди. Шуңа күрә Шуңа күрә шундый жуан. Сиңа шуңа күрә торт алып килдем. Рәхмәт. Әле менә узган атнада Хәмдүнә апа китергән иде торт. Әйе. Торт ашыйбыз да, торт ашыйбыз. Юк, дөресен әйткәндә, ашый торган әйбер алып килдем, чөнки монда сезнең команда көч, телевизордан бит инде күренә син генә, ә монда 6-7 кыз белән торт Команда сорап зур. утыралар. Әйе. Миңа бер кисәге калса ярый. Ризат, бик зур рәхмәт. Бүләгең өчен, күчтәнәчең өчен. Моның белән бергә чәй эчәргә язсын безгә бергәләшеп тапшыру ахырында. Ә хәзергә әйдә тәмле көрәшебезне инде башлыйк. Я, Ризат, безнең инде форматыбыз үзгәрде, син беләсең. Үзгәргәнсә шулай. Күрәсең. Син хәзер бер үзең генә. Сиңа ярдәм итүче Зинира монда юк. Юк шул. Хәзер сиңа каршы уйныйлар, дөресрәге көрәшә безнең телевизион тамашачыларыбыз. Хәзер телевизион тамашачылар рецепт юллый да, мин сиңа аны тәкъдим итәм, күрсәтәчәкмен сиңа фотосын. Син нәкъ менә шул фотода кебек бүген нинди ризык әзерләргә тиеш булачаксың. Әгәр дә тапшыру ахырында синең ризыгың нәкъ шулай фотода кебек килеп чыкса, димәк, безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән, синең почти якташларыңнан дип әйтик әле. Шулай, шулай. Менә бу Кукмара табасы сиңа яки, ягъни Зинирага инде. Ну, икегезнең бересенә. Син алып кайтып бирсәң, аңа була, үзеңә калдырсаң, сиңа була. Әгәр дә юк икән, Ризат, бу табаны без юллыйбыз шул рецептны җибәргән телевизион тамашачыбызга. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Ә хәзер игътибар экранга карыйк әле, кем икән ул сиңа каршы бүген көрәшүче? Төхвәтуллина Айсылу Рафил кызы, 31 яшь, Яр Чаллыдан, кияүдә, бүгенге көндә декрет ялында, ике кечкенә бала әнисе. Буш вакытымда сканвордлар чишәргә, җырларга яратам. Гаиләбез белән театрларга, концертларга да йөрергә яратабыз. Тәмле көрәшне карап, тәмле итеп пешерергә дә өйрәндем. Шул уңайдан гаиләмне төрле тәмле ризыклар белән сыйлыйм. Гаиләбезнең яраткан ризыкларының берсе ул, мәклүмә. Шулай иттереп, Айсылу белән таныштык. Фотосын да күрсәтимме? Әйе. Күрсәт әле. Яр Чаллы кызы Айсылу, инде фотосы да бар. Менә ул. Ул теге реаль кеше, без уйлап чыгарган кеше түгел. Һәм аның ризыгы та-дам! Менә мондый әйбер. Мондагы ит. Миңа башка беләсең беренче фикер нәрсә килә? Бу нинди рецепт? Боткага ит салганнар өстенә. Мясо по-чешски кебек. Ну, бер яктан, бер яктан шуңа охшаган кебек. Так, монда без күрәбез ит, укроп белән инде аңлашыла. Кишер бар. Кишер бар, әйе. Шуннан менә бу Дөге. уртасында дөге, вә уртасында тагын нәрсә бар икән? Уртасында беләсең, бу гөмбә микән әллә? Йо, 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 бу бәрәңге, бу суган белән бәрәңге кебегрәк менә шундый бер. Суганлы бәрәңгеле ниндидер бер масса. Боламык кебек инде. Димәк, боларны пешерәсең дә аерым-аерым һәрберсен. Инде һәм катлам-катлам тезеп чыгасың да, килеп чыга шундый нәстә. Ризат, булдыра алсаң, все уңышлар телим. Әйе, булдыра алсаң, булдырасың, булдырмасаң инде Әйдә тапшыруыбызны төгәллибез, ә дөресрәге сөйләшеп торабыз да. Табаны гына биреп җибәреп була. Бераз да пешереп тормыйбыз. Табаны гына бирәбез, һәм син белән аралашып, сөйләшеп, гастроль, концерт, кызыклы хәлләр анда бар. Бәлкем чәй эчәрбез торт белән. Торт белән. Юк, пешерергә кирәк. Кирәк шул, кирәк. Пешерергә кирәк, мин сиңа уңышлар телим, син бераз минем кебек җиңнәрне сызгансаң да була. Әз генә бер цәк кенә менә шулай. Сәгатеңдә салып атыйм әле. Ат әле. Менә менә монда чиләк монда. Кирәк. Я, дуслар, без әзер, Ризат әзер. Әйдәгез, пешерәбез. Я, Ризат, менә син сораган бөтен ризыклар да монда. Ризат ризык кара әле. Килешә. Рифма Ризат ризык. Ит, бәрәңге, кишер, суган һәм дә дөге. Май, э, тәмләткечләр. Тәмләткеч һәм кыргыч. Кыргыч. Кыргыч, угыч манда. Һәм күрәсең, кара, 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 кара. Син кара нинди матур матур. Ә бездә төсле төрле төстә табалар. Синеке Марина шикелле төрле-төрле. Кукмара дип язган. Менә һәрбер э, Кукмара табасында, дуслар, менә мин сиңа да әйтәм, Ризат. Э, Кукмара дип язган. Хәтта менә монда да Михаил. Ул сулы инде без аны куйдык, махсус кайный торсын. Э, һәрберсендә шундый фирменный логотип бар Кукмара. Бу сезгә дә әйтелә, дуслар. Һәм безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба. Э, Германия технологиясе буенча бездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм әлеге савыт-сабаны сез инде интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Шулай ук Алырга мөмкин фирменный кибетләре аларның Кукмарада бар. Мәсәлән, Ризатның әти-әниләре, туганнары бөтенесе шунда җыри ди. Э, һәм Казанда өч кибет, ансына инде Ризат җыри. Э, берсе аның Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан, э, икенчесе Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында һәм Мусина урамы 23 Б адресы буенча урнашкан әлеге кибетләр. Киләсез дә бөтен табалар, кәчтрүлләрне һәм казаннарны җыеп кайтасыз. Я өйдәге ял өчен дә, анда һәм актив ял өчен дә бар. Я туры миңа гына звонить итегез дә, мин алып килеп бирәмен сезгә. Телефон әйтимме Ризатның? Син үзең турыда әйттеңме? Я, Ризат, башларга кирәк эшне. Э, вакытыбыз чикле. Мин инде сиңа белмим менә. Таба исе чыкты. Ага. Кызган таба. Миңа әни әйтә инде иң беренче ризыкта итне пешерергә кирәк дип, шуңа күрә иң беренче итне кыздырырга куйыйк, менә дип. Юк, Монда син син ни пешерәмен? Ә, монда син пешерә, мин ер миңа әйтәләр, Булат, ярдәм итмә. Ярдәм итмә, всё. Итне кыздыра торган булырбыз. Менә шушы төслесендәме? Или итне монсында кыздырыкмы? Так, а монсында нәрсә кыздырачакбыз без? Монда Монда бәрәңге, суган, кишер бар бит әле безнең. Ярар, әйдә, булды, булды. Әйдә, кишер белән бәрәңгене менә монда, суган белән итне монда. Ну, шулай эшләп карыйк әле. Җылынды микән соң әле? Белмим. Кулыңны тидереп кара дигән. Телеңне тидереп. Так, әз генә. Я, курыкма син. Май, майлы берне яратабыз бит, май. Юк, артык майлыны тоже ярамый диләр бит. Син бер вакытны, Ризат, Ябыккан китә башлаган идең син. Юк, китә башлаган идең. Анасын бик каты ябыктың. Хәзер нормаль формага килгәнсең. Менә теге нинди булырга тиеш егет, менә без шуны белмим. Спортсмен да син дигән күреп торам каядыр. Спортзалга да йөрисең бугай. Спортзалга бергә йөрибез бит инде без синең белән. Нормаль дип э, ябыгырга кирәк инде ул, конечно, но эш белән бит бик ябыгып бетеп булмый безнең. Чөнки режим бераз гына. Чөнки режим бүтән төрлерәк, әйе. Э, җәй көне ул инде мин режимны тотарга тырышабыз. Но җәй көне дә теге, әйдә кунакка килегез безгә, тегендә килегез дип бары. Монда чакыра, монда чакыра. Ите ашала, тегесе ашала, монысы ашала. Төркия чакыра, монда тегесе чакыра. Әй, ансы да бар инде. Шуннан Башкортстанга кайтабыз бит инде. Әби үзенең тәмле-тәмле ризыкларын пешерә. Әни кайта, әйдә ябыгып беттегез бит инде, бер яшисез, ашагыз әле тегедәй болай сезгә дип мантый пешердем, бәлеш салдым. Бер яшисез, әйе. Бездә теге балалар ябык булса, әти-әниләр һаман да шул элеккеге э, ни буенча Канун буенча дип әйтик, ашата башлыйлар балаларны, шулай бит? Ашагыз әле балакайларым дип. Я, э, кызыгыз үсеп беттеме инде? Кыз үсеп бетте, Алла бирсә, менә подготовительный группага йөрибез бит инде, име? Мәктәпкә алдагы елга. Мәктәпкә алдагы елга Алла бирсә. Ошыймы үзенә? Үзенә ошый инде, безгә без гастрольдә булганда әти, э, карале, э, мин нәрсә ясадым дип теге төрле-төрле әйберләрне. Ә кем белән каласыз гастрольдә булган? Син айлар буена эшләп китәсең. Без быел алдык э, няня дип әйтик инде, Лилия апа, Нефтекама шәһәреннән бик әйбәт апабыз безнең. Танышыбыз. Монда Казанга килеп. Монда Казанда безнең белән тора. Бер гаилә булып матур иттереп яшибез. Ә башкача башкача булмый. Әйе, әйе. Юк, теге кешеләр әйтәләр инде, без күп кешеләр аралашабыз бит инде. Менә без чакырган анда няня баланы кыйнады, өйдән акчаларны урлады, тегесен итте, монысын итте дип Аллага шөкер. Андый хәлләрдә очрарга мөмкин, дуслар, бу дөнья, бу тормыш. Дөнья бу. Безнең инде Аллага шөкер теге шулкадәр рәхәт яшибез. Өченче әни шикелле инде. Берсе үземнең әни булса, икенчесе Зинирның әнисе әби, өченчесе Казанда Лилия апа инде. Алар димәк инде ул тулаем балага гына тулаем балага гына юлларың белән язарга өйрәтә, укырга өйрәтә. Шуннан безнең инде мин тәмле иттереп ашата әле дөресен әйткәндә правильный питание белән бездә майлы ашаучы юк, только тек суда парда пешкән. Баланы да шулай үстерәләр. Баланы да шулай үстерәбез әйе. Менә бит. Баланы теге гастрольгә киткәндә молочный ризык ашасын дип без инде зинер әзрәк теге йогуртлар калдырайык. Так. Артык йогурт тоже ярамый икән. Гастрит дигән диагноз куйдылар. Менә сиңа бат. Вот, шуңа күрә без хәзер баланы баланы дөрес туклану мәктәбенә йөртәбез. Пыпышный бала. Ярар, ярар. Бирсен Ходай, кара, э, безнең монда хәзер инде су да кайнап чыгачак. Син миңа суган бир. Мин белмим, ничәптер итне мин суган белән кыздырырга яратам. Син әгәр дә каршы килсәң, Мин Булат киләм алай сиңа, түгел дип. мин- Син давай ничек эшлисең? Мин бит аның рецептны үзем дә белмим, үзем беренче күрдем бүген. Шуннан әйтерлек булмасын, әгәр дә килеп чыкмаса, Булат син генә мине дөрес юлдан алып китмәдең дип. Әйтерлек булмасын, җәме? Инде э, Ризат, хәтерлисеңме, син заманында әле мин хит-парадлар алып бара дидем ВКонтактеда. Әйе, әйе. Җырларыңны куйдыртадыр идек синең, ә? Әйе. Синең җыры әле дә бажа... Юк. Әйе. Бажайлармы? Килешик әле бабай да бар иде теге. Килешик бабай, бажайлар дигән. Бажайлар, әйе. Уйлаган идеңме син ул вакытта кайчандыр менә шулай гастрольләр белән чыгып китәрбез дип, Дөресен әйтәм, айлар буе. Һич Ничек уйламаган үзгәрде ә, вакытлар диерсең. һич уйламаган идем. Ну, Аллага шөкер инде бүгенге көндә. Шулай йөрергә язсын инде, тамашачы китсен иң мөһиме. Мин ул вакытта хәтерлим, төннәрен э, Ризат әле бик каты, мәсәлән, русчасы переживать була инде, бик каты борчыладыр, борчыладыр. Булат абый, ничек булыр икән? Безнең э, менә иң гадел, иң дөрес хит-парад ул. Чөнки анда тавыш бирәләр ие. Шул әлеге дә баягы социаль челтәрдә. Һәм җыры беренче урыннарда буладыр аның. Аллага шөкер. Җиңеп чыгадыр. Менә бит җиңүләр булган ничек. Аллага шөкер. Синең ярдәм белән инде кич белән сиңа. Эй, бар инде бераз гына. Конверт, конверт алып киләем дә иртә белән сине җиңдереп куяйм. Кая соң ул? Нишләп соң ул конвертлар буш я, Ризат? Белмим, өй салып чыктым. Нишләп шул конвертлар? Так. Бөтересен әйтмәйсең дигән. Тоз кирәк. Тоз. Дер дип уйлыйм инде мин. Тозны мин Инстаграм челтәрендә бер кешегә шулай подписан. Беләсең икән син. Менә болай сиңа. Ай, бай иттереп сала дигән. Нурсәт диләр моны. Әй, сал сал әйдә шулай. Ит белән нәрсә генә. Кыланып кара әле шулай. Төрекчә кыланып кара әле диген. Ага. Җитәрме? Төрекчә белерсең. Белерсең. Аркадаш. Аркадаш. Так. Кайран беләсең аркадаш. Сез Менә бу көннәрдә инде хәзер Себергә китәсез. Себердә әле моңарчы гастрольдә булганыгыз бар идеме? Әйе, без икенче ел барабыз инде Себеребезгә дигәндәй. Беренче елы ничек булды менә? Узган ел була беренче тапкыр баруыгыз. Бауды. Шул ук шәһәрләргә барасыз. Шул ук шәһәр, яңа шәһәрләренә генә алдык быел инде. Әйе. Э, ну, ничек дип әйтим сиңа? Аллага шөкер. Беренче беренче тапкыр өчен узган. Әйбәт булды, әйе, әйе. Быел менә карыйбыз. Э, беләсеңме? Ну, бар бит инде теге предпродажалар бардыр бит инде. Предпродажалар бар. Сәхнәдә нәрсә менә кайсы бер кешене бит теге телевизордан, радиодан радиодан тыңлыйлар, телевизордан карыйлар. Ә, безнең концерт программаны карагач, халык аралашкач кына мин сезне болай иттереп уйламаган идем ди. Шулай шәп икәнен. Шулай икәнен дип әйтәләр әйтә. Кайсы бер кешене сразу телевизордан яратып бетерәләр. Безне значит бит Телевизор дөрес күрсәтмиме, ошатып бетермиләр нәрсәсендер. Безне килеп күреп, аннан соң кайтып, күршеләренә сөйләп, туганнарына сөйләп, икенче елны артып киләләр. Әй, шулай китә. Бер яктан дөрес тә инде ул. Шулай булырга тиештер инде. Шулай булырга тиештер дә кебек. Икенче яктан, дуслар, инде интернет бар хәзер. Интернет заманасы, шуңа күрә яраткан җырчыларыгызны, артистларыгызны Э, сез инде беренчедән күрә аласыз. Ют теге YouTube дигән әйберләрдә дә, интернет, гомумән интернетта дип әйтәбез инде без. Э, социаль челтәрләрдә дә алар бар. Ә икенчедән, менә тереләй күрүең инде бөтенләй башка. Менә болай карап торышка бөтенләй башка кеше бит ул. Башка башка. Телевизордан ничек тыелмасын болай шундый әйбәт ул менә үзе. Я. Э, Себердә ничә көн буласыз? Ничә атна? Себердә без 8 көн. Э, башлыйбыз Нефтеюганскийдан, аннары Радужный, Нижневартовск, Сургут, Ноябрьск, э, Тобольск, Тюмень, бөтен якларда да булып чыгарга тырышабыз инде. Итекләр алдыгызмы? Анда анда салкын диләр. Кукмара итеген алып куйдык. Кукмара итеге белән, Кукмара табасы белән китәбез. Әйе, үзегез пешереп ашарсыз. Үзебез пешереп ашарбыз инде анда. Чынлап та үзегез пешерәсезме сез гастрольдә? Менә кемдер әйтә, безнең менә безнең гастрольдә без алабыз бөтен теге ниләрне, ризыкларны, ингредиентларны үзебез пешереп ашыйбыз, кайдыр анда кафеда ашаганчы дип. Әйе, мин кафеда ашаганчы дип э, түгел, э, теге пешереп, ничек дип әйтим, каядыр лучше без кафега керәбез, чөнки кемгәдер безнең кемдер суган ашамый, кемдер нәрсә ашамый теге, шундый теге кешеләр бар төркемдә. Шуңа күрә без теге ничек дип әйтик инде, суточный дип атала бит инде менә һәр кеше. Бирәбез дә. Суточный бирәбез дә, алар нәрсә тели, без Дүрт ягын кыйбла, ашыйбыз да. Дүрт ягында дүрт кафе. Әй, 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 әй. Шуңа күрә. Алай җайлырак. Алай җайлырак, әйе. Замана шулай җиткерә безне. Хәзер бит инде сайлау мөмкинлеге дә зур. Хәзер бөтен җирдә кафе бар дигәндәй, булмаса инде теге кич белән мин сөйләшеп куям кафелар белән. Мәсәлән, Башкортстанда йөргәндә кафегызны бикләмичә торыгыз әле. Бикләмәсәгез, без сезгә билетлар бирәбез дип. Концертка дип. Шулай сөйләшәсез. Әйе, шулай да сөйләшәбез. Ярар, ә концерт программагыз күпме бара сезнең? 2 сәгать тә 45 минут. Теге нәкъ менә шул теге. Әй, бик юк, бик кызып китсәк 3 сәгать тә була инде. Ик, ну болай ик, без аны На бис сорасалар теге. На бис. Әйдә, теге башында җырлаган җыры тагын бер. Әй, әй, әй. Җырлары бер өч җырны тагын. Алай да Әйдә. өчне түгел инде. Булганы булдымы шулай иттереп? Әй, әй, өч, э, Мәсәлән, бу Башкортстан үзенә белән генә. шулай. Бу үзенә генә уже алай ук түгел, яңа җырларны сорыйлар. Э, яңа җырлар менә. Күңеллеләреме, күңелсезрәкләреме? Төрле анда? кеше бар, төрле кеше бар. Кемгәдер моңсу җыр кирәк, кемгәдер, ну без концертны моңсу җыр белән бетерәсебез килми инде, уже теге уже баш иелгән Халыкны була бит күтәреп инде. бетереп, Әйе, әйе. Без дәртлесен җырларга тырышып, шулай эшләргә тырышабыз. Ә, Мәсәлән, хәзер соңгы вакытта иң популярлар рәтендә йөргән. Менә соңгылардан дип әйтик. Соңгылардан безнең менә Үпкә, үпкә юк, үпкәләмәләр. Үпкәлә Ну, инде. аны җырлыйбыз инде без аны, әйе. Ул теге э, хыялым, өчпочмак, син диеп менә сорыйлар инде безнең инде яңа җырлардан. Өчпочмак алар моңсу җырлар, мин дәртләрен сорыйм. әле. Дәртләре хыялым, син диеп, менә шуларны күбесенчә халык итә инде. Ну, син дөрес әйтәсең, үпкәләмәне дәген сорыйлар, потому что Потому что беләләр. беләләр э, русскоязычный районнар бар, име менә теге. Так. Син шул ук Себерләрдә анда теге яшьләр бар, үзенчәлекле бит инде хә. Ага. Татарчаны бик мәсәләр дә, вот эту песню про упка, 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 вот это спойте, пожалуйста, дип. Упка, упка дип бездән упка, сорыйлар. упка. Җиңел, потому что теге без ул җырны Айдар абый язып биргәч, э, кеше әйткән инде, Ходаем, бумдамын инде җыр, чисти теге шырдым-бырдым, өч тиенлек анда тегеләй болай. Э, Ә бүгенге көндә балалар шул җырдан соң конфет чәчкә күтәреп менәләр. Әти-әниләрен концертка алып киләләр. Менә мин шушы җырчыларны карыйсым килә дип. И биисе килгән апайлар сикереп торып рәхәтләндереп бииләр. Менә, Менә. ишеттегезме? Дуслар, кемгә серьезный, бик каты теге мәгънәле җырлар кирәк булса, сайлау мөмкинлеге дә күп бит. Юк, андый җырлар да бар бит, Бар, бар, репертуарыгызда әйе, сезнең. андый Әйе, да шул. Шуңа күрә инде мин аңламыйм, э, җырчының берәр җырчы э, җыры чыга башласа, шундый э, сикерә торган тәнкыйть утына тота башлар. Әй, син нишләп шулай әйттең, син мондый җырлар җырлыйсың, нишләп мондыйларын җырламыйсың? Менә шул үпкәләмә җырын Айдар абый язып биргәч, э, балалар менәләр чәчкә белән, э, тәмле конфетлар белән, әтиләре килә концертка. Шуңа күрә Аллага шөкер, бүгенге көндә апайларны, абыйларын биетә торган җырларның берсе. Үпкә, үпкә, үпкә. Үпкә, үпкәләмә, Үпкәләмә, үпкәләмә. үпкәләмә. Үп. Әстәгъфирулла диде. Теге Да, э, әйе диярсең. Я, Ризат, э, миңа дөге кирәк. Миңа дип сиңа кирәк инде ул. Миңа кирәк инде, давай. Әйе, э, Дөгене дөгене ни? бик күп салма әле, яме. Күп салмыйм. Бик күп, бик күп, бик күп, бик күп, бик күп салма. Җитәрме? Җитә. Дөге бүрдә. Әйдә, булганы белән булыр, яме? Әйе, булганы белән булыр. Икебезгә ашарга җитсә, калганы. Теге булга, болгата торган. Әй, бераз тоз да кирәк. Э, Кашык та кирәк. Үзеңә болгатып җибәрергә. Миңа Зинир әйтә инде, мондый кашык белән итмә ди, нинди нәрсәсен кырасың ди. Или монда ярыймы? Монда хәзер болар бит яңа технология, беләсезме? Боларны инде э, ярый бик каты кырмыйча гына. Җитәме? Әйбәт. Без бит шыкыр пыкыр китәм. Ярыймы? Ярый, ярый, Юк, сал. бәлкем күп буладыр. Бәлкем син бөтенләй тозсыз ашыйсыңдыр Юк, өеңдә. мин тозлы ашыйм. Тозлы, юк, болар. Бүгенгә тозлы ашыйм. Бүгенгә ярар. Бүген өйдән качып котылдым, шуңа күрә бүген була. Сездә булса да тозлы ашыйм инде. Кайсы өйгә кайтсам анда. Э, Кем апа дисең? Лилия апа. Лилия апа бар, ул тозсыз ашата безне. Балабызны да, безне дә. Я, э, бәрәңге генә кыздырасы калды. Әйе, бәрәңгене Бәрәңге кыздырабыз да. Кишерем әрчелгән. Боларны яктан бу әкренләп э, пешә торсын. Май сала торыйкмы? Әйдә. Вәт, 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 аһа. Үтүт. Беләсеңме шуны үтүт турында мәзәкне? Юк. Ә? Сөйлә әле. Ә гомумән мәзәкләр дигәннән, сездә бит бар э, синең инде җан дустың, коллегаң инде ничә ел дәвамында сезнең белән бергә эшләүче. Илдар. Сез заманында Илдар Ямалиев. Заманында инде тарихларын сөйләп булса, кемнәр белми, мин мин дә әле беләм. Сезнең кредит, кредитме ул? Кредит булдым. Кредит, әйе. Кредит юмор театры иде сезнең. Икез икәү иде алар анда. Әйе. Э, Аннан соң Шуннан Сез бит әле эшләдегез. Башта Илфак абый да, Илсия апалар да эшләдек бит инде. 5 ел. 5 ел әйе, шуннан. Гастрольләрдә алар белән йөрдегез. Гастрольләр белән йөрдек, әйе, алып баручы булып эшләдек. Шуннан э, Ахыр заман дигән оештырган Илфак абый э, төркемен дип әйтик инде, тоже юмор. Шуннан без Ахыр заманны Ахыр заманның ахыр заманы Ахыр заманы җитте дә кредит эшләдек. Ә ул кредит белән сез аерым җиргән идегезме? Әйе, авылларда, районнарның Буа белән Арчаны. Ул вакытта Зинера сездә юк әле. Зинера декретта ул вакытта. Зинера декретта. Зинера декретта ятып так, болар юк. Син декретта, ой. Син кредитта, Зинера декретта. Авыллар акча бик күп кайтмый, Зинера уйлап ята, так. Бу җегетләрне ныклап торып кулга алмыйча булмас. Диеп, гениаль план килеп, гениаль план. Җыр яздырып, син иң беренче җыр аткан теге бул үземә генә булды бит инде, хәтерләсәң. Җыр шуннан китте. Җыр ничек булды? Дөресен дә Зинирадан булды. Зинираның укытучысы безгә звонит итте, Уфада концерт оештырам ди. Әйе. Тик килегез әле ди, аерым җырчылар күп ди, дуэтныйлар кирәк ди. Мин ул вакытта кредит юмор төркеме белән без Казанбаш, Арчаның Казанбаш дигән авылында концерт белән килгән идек кыш көне. Шулай машинаның руленә утырдым да, әйтәм, залда 30, 30 билетны сатылган име соң инде. Мин әйтәм, бу сәхнәнең минеке түгелдер, китәсе булыр инде. Берәр оргсинтезга вредный цехка кереп, берәр этаноллы шундый, мин әйтәм, ниндидер шундый цехка кереп, менә шундый берәр завод эшенә керәсе булыр дигән вакытта. Син чын чынлап уйлаган. Чын чыннан, әй, шуннан. Инде күңелләр төшкән инде монда. Күңелләр төшкән инде, әйтеп. Ул бит, менә әйтәсез дә теге гастрольләрдә йөрисез. Гастрольнең йөрүе дә бер авырлыгы юк. Заллар тулы булып, тамашачыны көтеп торса, шуннан да иң зур бәхет әйбер юк. Шуңа күрә Әлбәттә. Мин беркайчан да зарланмыйм. Чөнки 30 кешегә дә, 20 кешегә дә концерт куйган булды. Алар да кеше, ләкин тулы залга эшләү эш рәхәтрәк. Шуннан әйе, Зинира звонит, менә шулай шулай миңа ди, укытучым звонит ди, киләсезме ди. Киликме дим, әйтәм, әйдә, аңарчы Айдар абый килешик әле бабай дигән җыр язып биргән и. Айдар абыйга звонит итәм. Энем ди, бер шәп җыр бар инде, конечно ди. Ну ди, ну ди, ну ди, ну ди. Шуннан Ну ди не. Ну ди. Ну. Ну ди, әйе. Шуннан мин инде кая ул вакытта акча юк. Әби алган отпускной. Укытучы булып эшли бит инженерның әнисе. Шул акчаны Сбербанк онлайнга җибәреп, мин Айдар абыйга җибәреп, Адель Хамзин белән аранжировканы эшләтеп, радиоларга ул вакытта бирдем, теге Яңа җыр дигән рубрикалар бар бит инде. Син сөйлә, сөйлә. И кешеләр яза, кем җырлый бу җырны, кем җырлый бу җырны. Спрос киткәнен сизеп алдым мин ул вакытта теге хит җырны. Ага. Дип. Шуны Айдар абый әйтә, энем ди, давай ди, миңа үземә кызык ди, сезне күтәрә алырым микән мин ди, менә җырлар язып карыйм әле сезгә целенаправленно дип. Төрле-төрле, бүгенге көнгә кадәр менә Аллага шөкер, шулай. Репертуарда бары тик Айдар Тимербаев. Төрле җырлар бар, Айдар абыйныкы да бар. Шуннан менә Илдар абый Ногманов белән эшли башладык. Шуннан Венера Махмутова, Володя Федоров менә Әлмәтнеке, Артур Замалутдинов. Ха, инде Мәскәүнеке диергә кирәк, Айдар Замалутдиновныкы. Әйе, Мәскәүгә киткән икән инде. Шулай. Шул төрле-төрле. Ну, күбесенчә инде Айдар абый белән инде менә 3 ел эчендә 87 җыр язып бирде. Шуның белән бергә киңәшләшеп эшлибез инде. Үзе дә генә әйтә, давайте охшашлык булмасын өчен, менә миңа күрсәтегез ди, җырчылар сезгә җыр тәкъдим иткәндә ди, композиторлар ди, күрсәтеп, шулай бергә эшләп киләбез бүгенге көндә. Бик матур гына. Рәхмәт. Без дә бүген, дуслар, бик матур гына эшләп киләбез. Кишерне барысы да күп булырдыр дип уйлыйм. Әйе. Әйдә без аның яртысын салат итәбез. Салат? Сарымсагың бармы соң? Табабыз. Әйдә әле. Сал әле менә, безгә җитердер дип уйлыйм ул. Дуслар, без инде менә бик күп сөйләштек, бик күп аралаштык. Безнең менә бөтен ингредиентлар диярлек инде пешеп чыга да хәзер. Безгә боларны иясе генә кала. Безнең эшебез инде бик аз калды. Молодец, Ризат, булдырасың кебек. Монда охшашлык килеп чыгырмы, юкмы, Булат? Әйе. Барыбер табаны бирәбез. Тукта, тукта, әле шулай. Син җиңүче дигәч, әле шулай дип әйтер микән? Шулай дип сайрар микән әле? Ризат, боларны без барысын да белербез алдагы минутларда. Хәзергә тәмле көрәшебездә реклама. ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта бүген Мин сиңа әйтәсе килә, юморист дип, шулай ук юморист, җырчы. Бик күңелле җегет ул Ризат Рамазанов. Шул вакытта бик гади җегет дип тә беләм мин аны. Так. Что булып калды, яме? Чуалып калды. Элеккегечә. Ризат, безнең тапшыруыбызның һәрбер тапшыруда бер рубрика була. Һәрбер кунакка без аерым-аерым рубрикалар уйлап чыгарабыз. Мондый рубриканың әле гомумән булганы юк та диярлек. Мин сиңа аңлатам. Так. Мин сиңа хәзер 6 кызык фотография күрсәтәчәкмен. Ну, ну 6 фотография. Син шуларга исемнәр уйлап табачаксың. Әйе, фотографиягә мәсәлән. Ну, анда ир белән хатын темасын да күтәрергә була. Мин бик яратам ир белән хатын темасын, дуслар темасын. Ну, гомумән, башыңа нәрсә килә. Мәсәлән, беренче фотография син күреп торасың монда ике зебра. Безнең телевизион тамашачыларыбыз да күреп торачаклар аны. Я нинди исем табар идем менә бу рәсемгә? Тагын эчәсеңме? Тагын бер эчсәң. А, монысы ире, монысы хатыны. Тагын бер, тагын бер эчсәң дип атаса. Тагын бер Тагын бер эчсәң. Икенче аякта эләгә. Әйе, син мине аңладың. Син мине, син мине аңладың. Так, икенчесе. Монсы Эт белән мәче, мәче белән мими инде монда бик каты. Колак астында һәрвакыт рәхәт. Тагын нәрсә әйтеп була? Дусның колак астында. Иркен колак астында. Иркен колагы. Нейсә. Зур колаклы кем? Фил колагы түгел, конечно. Ләкин шулай да, бик озын килеп чыкты минеке. Безнең колаклы кем артистларга беләсең? Шарапов әти. Әйе. Минем колак та үзе түгел. Минеке тоже зур, кстати. Әйе. Яхшы ишетәбез. Яхшы ишетәбез, локатор бар. Так, киттек, ярар. Монсы. Ага. Синме бу? Нәрсә? Гали! Синме бу? Нәрсә бу башым? Нәрсә булды сиңа? Нәрсә теге нидер яңалык әйткәндә, кит аннан! Иренеңне күперттеңме? Хатын-кызлар бит хәзер нәрсәдер эшли шундый теге. Кашыңны ясаттыңмы, иренеңне күперттеңме? Синме бу? Шуннан кайткан хатын салоннан кайткан. Башыңмы бу, кашыңмы бу дигән кебек. Или җен нәрсә үстергән теге наращивание җен. Әй, моны күпме, күпме вариант булды монда? Так. Так. Монсы Ай, Ходаем, ике тычкан һәм песи. Ә, мәче, әй, монда. Ну, мәче. Бу песимысы уенчык. Песиме уенчыкмы? Син үзең нәрсә уйлыйсың менә? А, мондамы? Әй. Эх, дөньялар шулай булсачы. Җия, җитәр микән шушы замана дип. Җитәр микән шушы? Яисә, монысы әнисе, монысы булса, әни, без берәр кайчан шулай үсәрбезме дип. Тагын нәрсәләр монда. Монда әле уйлап чыгарырга була, нидер, Гулливер. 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 Эләгә бит анда шулай ук. Лилипутлар дөньясына һәм великаннар дөньясына. Бу Гулливер, монысын аңладыгыз кем. Так. А. Каптыңмы? Каптыңмы? Ансы да бар әйе. Каптыңмы? Каптыңмы? Әмдә. Каптыңмы? Каптыңмы дөрестән дә. Монсы кабанмы бу, дуңгызмы бу, чучкамы бу? Бу нәрсә бу? Кабан дуңгызы. Кабан дуңгызы бассейнда, өстендә. Өстендә. Альбатросмы, чәүкәме бу, нәрсә бу? Нәрсәдер? Сыртта рәхәт. Хатын сыртында. Дуңгыз сыртында. Яисә җылы якка очып барганча йөзеп баруың. Йөзеп баруың рәхәтрәк. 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 Шулай бит? Шулай. Мәсәлән, дип әйтик инде без. Так, монсы маймыл өстендә эт. Эт. Монсы миндә инде. Эт өстендә маймыл. А? Ризат. Ризат Булат. Ә нигә Булат Ризат түгел дигән? Юк, юк, юк. Зинер белән Ризат. Әйе. Нигә? Ризат Зинер. Кайсысы? Кайсысы Зинер? Ну, син чабасыңдыр инде. Мин чабамдыр, Зинер минем өстә инде. Как раз Зинернең шундый сары күлмәге бар иде менә. Теге ир белән хатын барып та шундый бер мәзәк. Хатын килә. Бәгърем, кара әле, кешеләрне бит маймылдан чыккан диләр. Маймылдан яралган диләр, дөрес микән? Кара әле. Әйе, хатыным, дөрес. Ләкин син иң матур маймылдан яралгансың. Ничектер шулайрак. Булды. Булды, тәмам. Әйдә, менә бу. Менә монысын уйлап чыгарыйк инде. Бу Айсулу бүгенге тапшыруда сиңа каршы көрәшүче менә. Әйдә, монда берәр матурын. Җиңүче. Ә? Җиңүче дигән булсын. Яисә көзге хисләнү. Көзге Айсылу. Көзге Айсылу. Көзге Айсылу. Көзге Айсылу. Көзге Айсылу. Көзге һәм Айсылу. Көзге һәм Айсылу. Көзге Айсылу. Җиңүче дип әйтте. Фотосын сез дуслар шулай күргәнсездер дип уйлыйм. Ризат, ярый була бу? Була бу. Ну, юмор дигәндә сезнең концертлар шулай ук юморга бит инде аерым урын биреләдер. Менә шул 2 сәгать тә 45 минутның Ничәнче минутында юмор була дигән. Ничә минут, әйе, күпме вакыт юморга бирелгән менә. Юмор безнең Илдар анда, Илдар пародиялар күрсәтәме? Пародиялар күрсәтеп, әйе, быел менә Менә кемнәргә күрсәтә, яңа пародиялар тудымы? Һаман, һаман шул ук Салават. Юк, юк, Нәфкать, Айдар, Чамай. Беләсеңме, юморның пародия эшләвендә теге әйтәләр, һаман да шул бер үк кешеләргә инде дип инде, Әйе. Ләкин артистның да бит менә кемгәдер пародия эшләп була, кемгәдер булмый, ул бит тоже авыр әйбер. Авыр. Һәр кешенең үзенең бер ягы булырга тиеш, теге шул якны күрсәтергә кирәк. Бездә инде Илдар нәрсә эшли ул? Менә Әнвәр Нургалиевны быел яңа кертте, Ришат Төхвәтуллинны кертте. Яңа, яңа. Яңа, әйе. Шуннан кем? Элвин Грейга эшлиләр бугай инде. Элвин Грей бар бит индеме? Фирдүс Тимаев. Халык ничек кабул итә? Халык әйбәт инде, әлбәттә, үзенең җырчысын күреп, без теге пародия дигәч тә генә, әлбәттә, киемнәр белән эшләргә тырышабыз, чөнки һәрбер артист Чынлап та охшаш булсын өчен. Охшаш булсын, прическаны туры китерергә тырышабыз инде. Кайда җоны бар, җон ябыштырырга тырышабыз, мыек, сакал, бөтенесен эшләргә тырышабыз. Ә сезнең репертуардагы җырлар гел дуэтлар гынамы? Аерым-аерым җырларыгыз бармы менә? Аерым җырлар Синең ничә җырың? Әйе, аерым җырлар ул әлбәттә без без радиода ишеткән юк. Концертта берне генә җырлыйбыз без. Зинира бер аерым җыр, мин бер аерым җыр. Ә болай тулаем бөтенесе дуэтлар. Дуэтлар, әйе. Чөнки халык бүгенге көндә безне Риза Зинир иттереп яратты. Халык бүгенге көндә тамашачы Риза Зинир дип килә. Без шуңа күрә бергә эшләргә тырышабыз. Ләкин бер-беребезне ял иттерер өчен дә генә инде аерым җырларда җырлап, үзебезне теге сөйләп, күрсәтеп алырга тырышабыз. Бер-беребездән ял итер өчен булса да, хоть бер җыр булса да синнән ял итеп торыйм әле дип. Әй, әй. Бу минем иң рәхәт вакытым. Һәрберсе гримеркада шулай, икесе җырлаганда. Ярар, безнең ит кыза. Кем дегустациясе? Безнең братым безнең теге булган бит. Без синең белән сөйләшеп китеп. Так, дегене онытканбыз диярсең. Менә бит пешеп тә чыккан, а? Монда инде бәрәңге дә пешергә аз вакыт калган. Тагын бер, тагын бер 3 минут. Әз булгандыр, конечно. Тагын Кара, кара. Дуслар, сез беләсең бүген Ризат күпме тоз тондырды бөтенесенә. Дөгегә салды. Бәрәңгегә өсти-өсти салды. Яра, өстәмез аннары исә. Була була, Ризат кирәк түгел миңа калса. Барысы да инде монда. Әй, ул общежитие искә төште безнең тулай торак. Ай, Шулай. Безнеке дә шулай ул. Шулаймы? Әни бер капчык бәрәңге биреп җибәрә инде теге туганнар аша шул капчык бәрәңгене аны бер бер капчык син мәңге ашап тора алмыйсың, үрә әле ул. Җылы бит инде бүлмәдә. Ничек ашап бетерәм? Сез ничә егет тордыгыз соң? Дүрт егет идек без. Бездә дүрт егет, безгә бер капчык бер ике атнага җитә микән? Сез бәрәңгене каты ашагансыз. Ну, каты ашыйсың инде, башка нәрсә юк бит. Башка нәрсә юк. Ну, бар инде анда ит, итне теге әз генә саласың инде исе, тәме керсен өчен генә. Шулай итеп, ә? Ул тулай торак, ә? Тулай торак. Күңелле вакытлар бит инде, күңелле заманалар. Хәзер, белмим, менә студентлар чынлап та кем Казан, Казанныкылар Казанда укыса инде. Өйдә ашыйлар. Бигрәк романтика юк инде, әйме? Бигрәк кызык түгел кебек. Столовыйга гына кереп ашыйлар бит инде, шулай. Хәзер әй столовыйлар бар, барысы теге. Доступный. Я, дуслар, без хәзер Ризат белән монда. Боларны әйдә сүндерик инде, болар булгандыр. Ризыклар Пешмәгәндер әле ул. Пешкән инде, ничек кайнар, ничек кайнар ризык пешмәгән була ала. Кайнар ризык ул инде пешкән ризык. Пешкән аты. Элек, гомумән, син беләсеңме, борынгы кешеләр чит ашаганнар. Бер сәгать диярлек. Әйдә без дә ашап карыйк әле. Юк, әйдә без ашап караганчы бу томаланып торсын шулай. Җыр җырлап алыйк әле. Әйдә, син без сине хәзер күбрәк җырчы буларак беләбез, шулай бит? Шулай. Җыр җырлатмыйча җибәрмибез дип. Мин ниндидер инструмент уйнап торырга тиешме сиңа нәрсә? Сиңа кашык инде, калак. Икене. Әйдә, ритм сугып тормыйм мин шулай. Яхшы яшибез әле дип шатланам мин һәр көнгә. Әлдә шундый булатлар бар, ни булса да без бергә. Яхшы яшибез әле дип шатланам мин һәр көнгә. Әлдә шундый баҗалар бар, ни булса да без бергә. Эх, та-та-та-та-там. Була бу. Шәп булды. Я, бу җырны димәк син концертларда әле җырлыйсың? Юк, уже җырламыйм. Дәртле җыр кирәк диде, шуңа күрә дәртлесен җырладым. Булды. Башка нәрсә килде. Без боларны хәзер. Әйдә болай эшлибез. Беләсеңме нишләргә кирәк? Син син бераз савыт Син беләсеңме нәрсә эшләргә кирәк? Менә кара. Әйдә рәсем күрсәтим тагын бер тапкыр. Әйдә күрсәтәм. Мин гадәттә ике тапкыр күрсәтергә ярамый. Но Ризат, син теге биргән 500 сум хисабына. Карточкаңа күчергән. Әйләндереп. Аңладым. Башта беренче монда ит салабыз, әйме? Аннан соң аннары бәрәңге белән кишерле бәрәңге. Аннан соң дөге салабыз да. Халтыр! Әйләндерәбез. Менә монда өстәлгә. Хоп! Күтәреп Күтәреп алабыз да барысы әзер булачак. Дуслар, ниһаять, безнең ит тә пешеп чыкты кебек. Инде көттек, көттек ит пешкәнен. Әйдә, сүндерик әле без аны. Менә пешеп тора, дуслар, барысы сезнең алдыгызда. Шундый тәмле чыкты болар, шулай бит. Сиңа берәр хәзер савыт кирәк булыр, әйме? Кашык, кашык, кашык. Ого, кара, во! Кара. Ага. Нормаль? Башта итне бушатыкмы шунда? Итне кирәк, әйме? Ничек үзең сорасың, мә бушат. Үз кулың белән бушат та, әйтерсең, мин эшләдем дип. Әсә мин боссам нәрсәдер. Әйе. Анда беренче ит иде бит. Беренче. Әйе, әйе, әйләндергәч өстә ит иде. Бит инде. Анысы нәрсә иде әле? Бәрәңге. Так, итен бераз гына дуңгычла дип әйтәрме сездә? Әйе, дуңгычла. Дуңгычлатып кара. Дуңгычлатып, ага, так. Әйдә, бетсен инде, ит яратабыз ансы. Ит яратмаучы кеше. Кайсы ризык тәмле була? Итле ризык, шуңа күрә. Так, булды. Бир әле. Кукмара табасын. Монда куябыз. Так. Хәзер монда шуның өстенә салабыз. Шуның белән генә Дегегә дә урын калдыр, яме? Шул кашык, әнә чистарагын бир әле. Менә үзенең кыздырганы бар бәрәңге. Кыздыр. Так. Тегендә фотода рәсем андый түгел, безнең фото, безнең рәсем ничектер төсе матуррак та килеп чыкты кебек. Безнеке более теге ирләрскийрак. Казанскийрак. Азапланма алай. Бирсеңме күпме кирәк? Шулай, шулай. Әллә дөгесен салмыйча шул ит белән бәрәңгесен генә калдырыйкмы үзебезчә? Әйе. Та. Так. Сиңа иртәгә. Әйдә салып бетерәбез аны. Әйдә, әйдә, сыя. Дөгегә урын калмады. Кала. Дөгене Кытай бар аша. Өстенә басып сикерәбез дә. Без бәрәңге ашыйк. Ә син беләсеңме, бәрәңге белән дөге бик килешмиләр диләр, дигән булалар. Менә тапшырудан соң карыйбыз инде, шалтыратышырбыз, килешкән юк икәнен белербез. Так, бу суынган, димме? Суынган булырга тиеш. Әйдә, бу ни? Да, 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 хәзер яме. Мин пешмим бит, мин. Мин бит утта янмыйм, суда батмыйм. Ат. Кайнар икән бу. Сез эссе диләрме? Кайнар димиләр. Кайнар да диләр, эссе дә диләр. Зат, тизрәк сал, кул. Так, кул пешә бит. Тукта, бастырып кара әле, нитеп. Все җитәр. Беренче тапкыр мондый бер әзерлим. Син? Тоже беренче тапкыр. Гомумән, мин гомумән беренче тапкыр әзерлим дигән син. Юк, мин пешерәм, но мондый ук нәрсәләр эшләгән юк. Менә кайткач өйдә пешереп карарга кирәк әле. Пешерттереп карарга кирәк әле. Бу нормальный пешер микән? Салабыз да. Ә, сиңа гөбәдиягә калдырыйм инде бераз гына. Гөбәдия калдырмый. Кичкә гөбәдия пешерәсе бар. Эх, тәмле дөя дия. Ашадым. Бия, бия. Гөбәдия инде. Бия. Ай, булды. Булды, ярар. Булгандыр дип ышанам. Хәзер иң кызыклы момент. Минем теге юлкы күчтәнәчем. Тәлинкә алып килгән теге юлны тапшырырга сезгә. Синекеме ни? Әйе, әзер. Чынлап. Әйе. Шулай эшлибезме? Әйе. Әйләндер. Син әйләндерсең. Син әйләндер, синең кулың җиңел әйләндергә. Бер, ике, өч. Өч. Оппа! Төшми әле ул. Төшә, төшә, төшә. Бераз көтик, юк, формасы калсын шулай. Безнең беләсеңме, тапшыру ахырында иң төп сорау, бу савыт-сабаны кем җуа? Кем соңгы бу нидән студиядән китә, шул җуа. Шул җуа. Гадәттә оператор. Оператор. Ул оператор. Так, булдымы инде бу? Булды. Әйдә, ал, син алып кара. Әкрен генә, әкрен генә, әкрен генә. О, матур булган бит бу. а? Мин әп килгән торт шикелле чыкты бу. Әйе. Кара әле. Кара әле син моны. Моны белән фотога төшерергә кирәк. Безнеке вообще кыяр помидорлар да куеп, моңа укроплар да сибеп җибәрсәк. Ай. Укроп. Юк, укроп оныттык. Сә, җиңелдең, укробың юк иде. Кара, ничек килеп чыкты бит бу. Әйдә, менә фотога төшик әле без. Без башта э, фотога төшәбез, аннан соң моны ашыйбыз, яме? Сөйләштек, һәм дә җыештырып алабыз барысына. Хәзер күрерсез. Я, Яр Чаллыдан Айсылу. Менә карап торабыз, димәк, без э, сезнең фотографиягә һәм безнекенә. Безнекенең савыты матуррак кебек, яме? Менә Тәлинкәсе матуррак. Тәлинкәсе матуррак. Һәм безнеке ничектер сочныйрак күренә кебек. А? Юкмы? Юк, может караңгыда төшерелгәндер безнең монда ут белән. Но без соус Безнең менә бердән бер э, минус, әй, соус безнең күбрәк булды. Матур да чыкты, алып чыгу менә шулай, ул матуррак та. Торт. Э, укроп кына юк. Укроп кына юк. Болай мин сине хәтта җиңүче дип игълан итә алыр идем, бик рәхәтләнеп. Э, хәтта игълан итәргә дә мөмкинмен. Монда 50-гә 50. Икегез дә җиңдегез. Айсылу да син дә. Ә бүләк бер генә. Мин Айсылуга бирәм бүләкне. Кеше тырышып, пешереп сезгә җибәргән. Шуңа күрә Айсылу, рәхәтен күреп бу табаның һәм бу табага Ризат дигән исем куш. Әйе. Минем Инстаграм атмыйча итеп Ризат Рамазанов рәхмәт дип куерсың. Теге, мәсәлән, ирең кайта, инде ризык ашый, ашый да. Син моны Ризат белән пешердеңме? Ди хатыны. Айсылу, әйе. Без моны Ризатик белән пешердек, бергәләшеп. Бу табаның исеме Ризат булачак. Шулай бит инде? Шулай. Теге яисә. Ире соңа кала да, так, без инде Ризат белән күптән көтәбез сине, син һаман юк. Кая йөрисең? Шулай. Ба, сиңа. Кая Ризат килә әле монда? Нормально, әйме? Һәм сез э, Айсылу гаиләгез белән э, Ризат, Зинира, Зинира Ризат Рамазановларның Чаллыдагы концертларына килергә тиеш булачаксыз. Чакырам. Әйе, чакырып кала. Менә таба сезгә э, Кукмара э, металл савыт-саба заводыннан э, әлеге шәп таба. Шунда искиткеч таба. Менә бу таба мин өемдә бер унау булса да. Айсылу, әйдә болай әйтик әле. Әйдә әле. Шушы Чаллы концертында ала бирсә, мартта була, 18-19 мартта Сара Садыкова концертлар залында берәр тәмле әйбер пешереп, шушы таба белән сәхнәгә менсәң, табасын кире биреп кайтар. Хәтта Айсылу, Айсылу үкенмәсен. Эй, никләремә оттым соң. Эш иделәр дә, эш иделәр. Билет аласы булды хәзер. Юк, чакырам, билетын алмасын, үзем кертәм. Булды яме, Айсылу, сезне генә кертә, ирегез билет ала. Әйдә, кабып карыйк әле, ашап та карыйк. Кара, тәме чыккан бит, ә? Ай-яй-яй. Син кабып карамадың бит әле. Тукта. Бисмилла әйтеп. Син сразу итенә ябырасың, мин бәрәңгесен. Итен тозлы иткәнсең, Ризат. Итен ашамадым, мин сразу. Соусын күбрәк аша. Менә соус белән җиктереп тотам мин әле, өчесен бергә кабып карамадым. Болай тәмле бит, ә? Мәктәптәге теге запеканкалар шикелле. Дуслар, менә бу урында без туктый алмыйбыз. Булган бит бу. Во! Мощный бер булган. Я тапшыруны төгәллик тә ашап бетерик әле без моны. Әле торт белән чәй эчәсе бар. Так, Айсылу табасын мондарак куеп торыйк. Ризат табасы да. А, әйе. Ризат. Ризат мондарак куеп. Дуслар, шуның белән бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Ризат, сиңа бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Иҗади уңышлар. Амин. 87 генә җыр булмасын. Иҗатыгызда 870 булсын, әйе. Булсын 8700 дә. Тулы заллар телибез. Тугры тамашачылар, кечесеннән алып олысына кадәр. Амин. Матур гаилә. Рәхмәт. Кызыгыз янына берәр кая анда Малай. теге окно табып диләрме әле? Белмим ансы, берәр бала Без моны алып кайтырга язсын. Язсын үсеп беткәнче табып куегыз. Бер асын үзегез белерсез инде. Ходай кулында бит барысы да. Тәмле ризыклар белән Зиниран да сыйла, Зинира да сине сыйласын. Янки кыз да сине сыйлап торсын. Кызыгызны да өйрәтсен. Сез кайтуга киләчәктә теге пешереп куярга җылга. Дуслар, тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшне һәр атна саен ТМТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Рәхмәт сезгә, сау булыгыз.